Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инде 24 нче елны хаҗда килеп җитте. Былтыргы елларныкы кебек безнең мин рәхмәт белдерәсем килә Аллаһ Тәгаләгә һәм дә булса безнең хөкүмәткә, чөнки нәрсә әйтергә телим, ул ел саен безгә 20 врач бирә. Бу Россия күләмендә иң күп врачлар безнең Татарстаннан бара. Татарстан хаҗиларына хезмәт итәргә. Врачларыбыз бик әйбәт, врачлар бик опытныйлар, шушыларны җыябыз инде без. Хаҗга барганда безнең ике гостиницада тәүлек буе хаҗиларны кабул итәбез, тәүлек буе кабул итәбез. Иншалла, аларның сәламәтлеген, сәламәтлеген карап торабыз 24 сәгать буе. Шул былтыргы кебек әйтергә телим мин, шушындый авырулар кабатлана, шундый авырулар кабатлана. Монда вирусный дыхательный путилар дип әйтим инде. Бөтенесенең шул температуралар була, җиткерәләр. Менә әйтик, мин өч пунктны әйтер идем. Хаҗиларга нәсыйхәт әйтер идем. Алар салкын су эчәргә кирәкми аларга. Салкын су, чөнки иртә белән салкын су эчсәләр хаҗилар, Ул кич белән безнең пациент була инде. Аннан соң инде икенчесе, икенчесе нәсихәт минем була кондиционер. Салкын кондиционер да булганда анда җөрмәсеннәр или инде кондиционерны киметеп куярга кирәк. Менә бүлмәләрдә, мәсәлән, урнашырга кирәк. Балалар бер бер урынга, бер бүлмәдә, яшьләр бер урынга. Ник дигәндә, берсенә эссе кирәк, берсенә салкын кирәк. Шуның өчен менә шундый теге недоразумение килеп чыкмаска, Менә алар бүлмәләргә кергәндә шушылайрак бер возрастта керергә тиешләр дип уйлыйм. Өченчесе нәсыйхәт минем шушы салкын идәннәр инде. Монда безнең Хәрам мәчетендә салкын идәннәр ихрам хәлендә булмаганда маски киеп йөрергә тиешләр дип уйлыйм, чөнки бу как бы инглиз әйткәндә профилактика профилактиканы нитсәң, күбрәк әзрәк хаҗилар авырыячаклар. Менә ул бөтен врачларның фикере инде, шул как бы ни. Аннан соң инде безнең бөтен даруларыбыз гына түгел, безнең әле бөтен инструментлар бар. Анда термометрдан алып, файндоскоп, тонометр бөтенесе бар. Кардиографларыбыз да бар. Өч кардиограф быел булды инде, былтыр ике, быел өчәү. Һәрбер группа, һәрбер гостиницаларда кардиографлар да бар. Теге канның канның шикәрен үлчи торган аппаратлар да бар, һәм дә булса кислород, канда кислород үлчи торган аппаратлар да бар. Аннан соң инде тагын хөкүмәткә бик рәхмәт рәхмәтле булам инде мин. Бик күп дарулар бирде. Менә ел саен 1 миллионга якын дару, где-то 980 мең дару алып киләбез шул ел саен инде таможнядан быел да алай теге катлаулы булмады. Таможнялар аңлады. Безнең һәрберебезнең врачларның документлары бар. Ул документлар основной диплом инде, алар перевод эшләнгән арабский һәм английскийда нотариус мөхере белән, нотариус печате белән инде. Шушы ниләр белән, шушы документлар белән безнең даруларны чыгарып була. Һәм дә булса безнең Татарстан хөкүмәте, Татарстан хөкүмәте безгә даруларның списогын бирә, ул английча да һәм арабча да язылган була. Анда инде безнең сәламәтлек министрының печате бар. Шушы дарулар белән, шушы документлар без даруларны алып керәбез. Ел саен андый проблема юк, Аллага шөкер. Врачлардан килгәндә безнең ел саен безнең теге специалистлар авышып тора, яхшыдан яхшыдан яхшы беренче категория һәм высший категория врачлар, теге яшь врачлар дигәндә, мин теге опытный врачларны алабыз инде. Минздрав белән бергә безнең травматолог та бар, безнең кардиолог та бар, безнең даже быел быел психиатр да бар. Чөнки ник дигәндә төрле кешеләр була, без инде ел саен теге проблемалар була. Нервлар белән психический расстройстволар буенча без уже бер икенче ел уже практик буенча психиатр да алабыз. Менә шушында аерылып тора. Бөтен специалистлар бар. Даже медкомиссия үтәргә була шушы врачлар белән инде. Шунда аерылып тора. Әлхәмдүлилләһ әйтәм бит инде, безнең цель хаҗиларны исән-имин хәлдә үзләренең өйләренә алып кайту. Үзләренең өйләренә алып кайту ел саен алай булмады инде. Быел да шулай шушы авырлыкны җиңеп чыгарга насыйп итсен, Аллаһтан ярдәме белән. Иншалла, Хаҗиларны алып кайтырбыз дип уйлыйм. Алай теге алдан әйтеп куймыйм, но иншалла вот дога кылабыз инде, чтобы кайтырга инде, исән-имин кайтырга үзләренең өйләренә. Шушылайрак дип уйлыйм инде.